Selam. Selam Rüzel. Hallerin nичек Amine? İşlep bulamı? Була. Менә буларны берсе көнгә кадәр тәрҗемә итәргә. Birisi günge kadar. Мин зарламыйм әлбәттә. Эшем миңа ошый. Ләкин бер төрле эш ялыктыра икән. Көн саен иртән торам, юынам, ашыйм-эчәм дә укырга барам. Дәресләр беткәч эшкә китәм, эш беткәч өйгә кайтам. Ашыйм, аннары өй эшләрен эшлим дә төн җитә. Йокларга вакыт. Көн саен бер үк эшләр, бер үк йөзләр. Сиңа минем йөзем ошамыймы әллә? Ошый инде. Бу йөзне эштә дә күрәчәкмен хәзер. Кирәк бит. Мин эшли торган оешмага урнаштың. Синнән качып булмый, язмыш. Язмыштан узмыш юк диләр. Беләм. Ә сиңа эшкә кайчан? 2 атнадан артык вакытым бар әле. Киләсе айдан башлыйм. Шәп. Эш урыныңны күрдеңме әле? Хезмәттәшләрең белән таныштыңмы? Эш урынымны күрдем. Бүлмә яхшы, уңайлы. Бүлмәдә без эчәү эшләячәкбез диделәр. Хезмәттәшләрем белән танышмадым әле. Ә вазифаларың күпме? Эшкә килгәч, электрон почтаны тикшерергә, килгән хатларга җавап бирергә кирәк. Факслар җибәрү, күчермәләр ясау, шалтыратуларга җавап бирү, барысы минем эш. Ничәгә кадәр эшләячәксең? Кичке 6-га кадәр. Кара әле, Амина. Айда эштән соң кайда булса барабыз? Кинога, я кафега? Бүген бара алмыйм шул, Рүзәл. Әни эш беткәч үк кайтырга кушты. Кичен безгә кунаклар килергә тиеш. Табын әзерләргә кирәк. Иртәгә бара алмыйбызмы? Иртәгә кайсы көн әле? Шәршәмбеме? Юк шул, шәршәмбе спортзалга йөри торган көнем. Айда, берсе көнгә. Ярый, сөйләштек.